Düşürəsən mi? Bu miniki. Koy başı operatör. Zəu, miau, giau. Motoruna jarahətlenme. Təcrübəli sabakavetlar. Vdруг benim yüzüge kuytu bilen uğraşar. Ты знаешь, он боксер? Профессиональный боксер. Assalamu alaykum cemaat. Bugün 27 may. Birovlar kitapxona günün bayram etalar. Başqalar Peterburgning 320 yilligin gulay etalar. Biz ise bugün piramida ko'ngil oshu uzagida. Chunki bugün, ya'ni 27 may kuni menda TMTV premiyalarin topshiruv tantanasi o'za. Gittik ayda. Zəu, miau, giau. Motoruna jarahətlenme. Нишләп менә Курбанов формасын кидеңсең? Сиңа килешә ул. Рәхмәт. Беренчедән төп эшем гадәттән тыш хәлләр министрлыгының вәкиле буларак мин коткару һәм эзләү отрядында эшлим. Икенчедән минем уйлавымча мондый формада, мондый киенештә беркем килгәне булмады. Сезгә минем белән тынычрак булыр дип уйлап торам. Әлбәттә, синең киңәшең җәрәхәтләнмә. Бу инде хәмин ситекте баш мимәсеңдә. Мин шуннан да җәрәхәтләнмәячәкмен, Алла бирсен, дәйме? Безнең менә татар эстрадасында полиция вәкиле бармы? Полицияны тәкъдим итүчеләр. Белмим булса да алар сиңа әйтмәсләрдер бу хакта. Безнең гомумән Барс медиа оештырган чараларда сәхнә артында булганы юк. Менә сәхнә арты менә мондыйрак менә рәвештә менә карагыз әле. Килегез әле монда. Кил. Менә карагыз. Менә ул. Монда инде менә экраннар артында ул алды инде, әйме? Менә сәхнә шунда менә. Гари. İsa'nın sırrı... Yaratası mı? İğir diyeceğiz. Yok. Yine biləsəm institutdan işik deyip aytaları. Kraşınlarda bit Yegor, Jagur deyip aytaları. Игорники юг, Игорь была. Şuna görə mənə Jagur deyip aytaları. Jagur. Отчеством Валерьевич. Valer Bedri была. Jagur Bedriyeviç deyip aytaları. Jagur Bedriyeviç? Bu ne kibik yol rektirdik? Jagur Master kibik. Звучит имя? Jagur Bedriyeviç. Bunda kelganda ko'rdik bitin deymi? Sen it bilan, Kemal bilan deymi? Lekin singga qaraganda oldinroq Dilada it bilan kelgan edi. Men bilmayman. Bilmaydingiz buni? Yo'q. Kelishmaganingda deymi deyman. Kelishmaganingni men itim bilan yurishga yaratam, boshima tepgan shu endi krasniy darajadan borsam. Yo'q, chunki biz ortidan kuzatamiz, shundan da Kemalni yaratasың sen hatto ne? Yaratam albatta. Xaromalarda tuzib qo'ygansan, unda Valer kibakroq bitin deymi? Bu xaroma tugul, ul Овчарка etlari shunday условияda yasharga tegishli kitap bo'yicha. Yo'q, kelisham, yo'q, shundan da baribir yoratasың deysiz. Kimdir bir tane balakaygina uya tuzida qo'yadi, shuni bilan vassalam. Shilbirga elektrada, shunga it usallana, it mana erkinlikda bo'lirga tegishli. Tinglagiz, tajribali sabakavetlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Muncha tuzilishlar nechta kiraksың? Men sening ortingdan kuzatamiz, brat. Biz endi elhamdülillah munchani endi 5-yil tuzimiz. Boshda fundamentini yasadik, ikkinchi yilni sinalari ko'tardik uni. Akrin ham endi mana hozir nihayat mana bu kelasi haftada sharshanba kuni bizning so'nggi element shtorlarini ilalarda. Shuning bilan shu Открытиясыз ярай менә. Нинди җыр бүген башкарасыз? Әни турында. Менә бу мен инде әниләр турында җырлар алар шундый теге күбесе моңсу, ә безнең шундый позитив, менә син ясап биргән шәйләре дә ул особенно тәмле дигән теге сүзләр дә бар инде. Менә шундый матур җыр, шуны бүген барлык әниләргә багышлыйбыз һәм бүгенге менә премия алабыз бит инде, Алла теләсә, наша премияны без барлык әниләргә багышлыйбыз. Иншалла. Әтине яратасыңмы? Әни турында җыр әтисен яратады. Ярый. Төшерәсеңме? Төшерәсеңме? Монда җыелган залларыгызны беркем дә белми, мин хәтерлим. Данир дөрес сорау бирә. Ничексең ул? Кире әйләнеп кайтулар. Кире әйләнеп кайту ул үз вакытында җыелып бетмәгән кыюлык. Менә бүгенге көнгә җыелып бетте дә инде. Эштән прям урысча әйтмешләр распирает. Шуңа күрә инде кайтырга булды. Құлағымды ясатқан әйе. Коллега. Да, жүрісі де қарап айты. Ноча этот, нормально. Не, менікі әлі этот. Братья по несчастью. Өзімде күресші бейт.
Yok ana kımnağa kuraştı. Çişenlerden sıngan ММАшник, Күрәшче дип, ул бит андай Мен көрәштә баядан бері катнашмады қарап дип, тұрамын саған колаклары Альберт сынап Жикір торган. мына 100 көргөрмейді қошын қырғанбысың несі ішлеген Яшарып киткән да. шибәрләнгән. Шуны әйтмәкче иде ул. Рәхмәт. Ул бит читтән генә күнәшеп йөреп, карап йөри. Бу миннән дә яшарып киткән. Нәрсә эшләткән микән дип. Майбулат, бір-ике сүз сразу. Бір-екі сөз бериш. Ага, молодец. Бу минеке. Ана әйтәсен, прелесть. Моя прелесть. Син мунча яратасың? Кімді? Мунча яратасың? Нәрсең? Мен вообще мунча яратам. Капитально. Мунчаларға йөрисің? Мұншаға ерем. Душамысың? Yok, каждая среда. Деревенькаға. Кстати, біз ана көрші. Реклама жасадым. Сен, мына бүгінгі артисттар арасында еме, сен ең әзірленіп келгені. Не? Ну, біз залға кіріп қарадық, көбәләкләрні сен тараттың. Yok, ясно, мен түгі. Сен түгіл бе? Менің үшін түгіл ал. Ну, бұл бит Мен алапат енді әзірлік деген сөз бит Енді енді. мен арыстылар көре алмай, шының үшін нешерге білмейміз. Неше балай дейсің? Ну, мұндаға бірінші екі номерді уже мен қарап отырашақтар, концертін қарамай шақлар. Неше балай дейсің? Потому что, во-первых, андағы моторлық, Әйе. біріншіден фото, екіншіден көмәлік. Бірден біргене бір шылы бар. Немде? Вдруг менің yüzге көйті білен отырашақ. Айттың еш, әзірленіп келді. Міне бұл көбәләклер. Залға доратып шықты. боксер ты знаешь он боксер Кинадла. профессиональный боксер Сколько боев у меня было? Макгрегор бір соғышта болмады Тайсон білән бір соғышта болмады даже Хабиб Нурмагомедов білән де соғышмадым бит сен Соғышмадым. Булат. әу Бішап сен қызыл кілемнен пішікші образында өттің кеттің. чөнки мен 10 ел давамында ТНТВ телеканалында кәмле күрәш тапшырып бардым 10 ел булды быел юбилейный сезон булды быел Бұл нетік бар теге нәрсе, нәрсе. отсылка Султама Бәлеш. әйе бәлеш шын татар Сен өзің әзірледің ну аны? үзем заказ бердім мен Булат. Сірін вообще нешек менен сенің кебек шын һәр вакыттагы яш булып йөрергә буласың ул менә синең кебек. Нешек шулайсың ул? әле пластический бір нәрсе ясатмадым әле әлегә бөтен әшәке нашар әйберләрне ішінен чыгарып атасың да сен шуны қаласың бір аңладыңмы міне күңелең нормальный чиста булса көнләшмәсәң кешегә кызыкмасаң гайбәт сөйләмәсәң мен нормальный кеше булсаң чырайың да нормальный була Рәхмәт, брат. Тәҗрибәле абзыкыйлардан. әйе идеаль кеше булмый но әйбәт булып була әйбәт Буламы? була менә бу җегет безнең концертыбызны алып барган иң беренче концертны түгел студент ялы бар икенче мәченче курс мәктәп миңа бер җегет кирәкме әйтте менә концерт алып барган икән напарник дип Хәзер син аны менә бер шәкерт әйдә вот туда-сюда дип вакытта уже мен ат өйрәтә башлаган мине нормально күрдең хәзер артистлардан картрак күренеп йөри